Мы уже 3 года с этим боремся. Ике көнелек Пролетарская урамында яшәүчеләр трактор яллап урамны чистарткан, тик корны читкә түгел Архиповларның йорт янындагы участокка иеп куйганнар. Гәрчә алар үзләре шулай ди. Бактың исә мондый кар тавы беренче ел гына пәйда булмый икән. Это же не свалка. Өченче ел шундый хәл. Карны шушында тирәләрдә куялар. Бу бит ташландык урын түгел. Монда кар иеме ясау, ул закон бузу. Бүген Наталья Архипова ник алай эшләүләрен аңлатырлар дип күршеләрнең ишеген шакып карады, тик ачучы булмады. Урам уртасындагы әлеге кар тавының бийеклеге якынча 4 метр. Дөресен әйткәндә, бүгенге көндә әлеге тауның беркемгә дә зыяны юк диярлек. Тик менә язын көннәр җылыта башлагач, әлеге карлар эреп, менә шушы бакчага, хәтта якындагы өйгә идән асларына керә икән. Төп бәла нәкъ менә көннәр җылыткач башлана да инде. По весне вся вода вот с этой кучи льется к нам в огород. То есть мы не можем ничего посадить. Архиповлар Бистә урамындагы юлны чистартуга каршы түгел, тик җыелган карны безнең йорт янына өймәсеннәр диләр. Почему именно к нам сюда свозится? Ни эшләп әле нәкъ менә бу урынга карыялар? Шәһәр читенә чыгарсыннар. КамАЗ ялласалар да була бит. Бернинди борчуда низак та чыкмас иде. Бу мәсьәлә буенча Архиповлар экология министрлыгына мөрәҗәгать иткән инде. Мондый очраклар еш күзәтелә ди белгечләр. Алар әле монда тикшерү белән чыкмаган. Заявка поступила в Министерство экологии, инспекторским составом министерства будут приняты все необходимые меры. Пролетарская урамындагы кар өеме турында гариза экология министрлыгына килде. Инспекторлар шул урынга барып, бу хәлне ачыклап, тиешле чаралар күрәчәк. Гомумән ел башыннан бирле 100дән артык шундый мөрәҗәгать булды. Шуларның 34-ндә кагыйдә бузу очрагы ачыкланды. Ә кайбер очраклар безгә кагылмый, аларны шәһәр хакимиятенә юллыйбыз. Монысы Тар Бистәсе янындагы кар өеме машина эзләреннән күренгәнчә, монда аны даими рәвештә ташыйлар. Шәһәр хакимиятендә белдерүләренчә, бу законсыз гамәл. К нам в администрацию через социальные сети довольно часто приходят подобные обращения. Безнең хакимияткә законсыз кар иемнәре барлыкка килү турында социаль шелтәрләр аша халыктан мөрәҗәгатьләр килеп тора. Тар Бистәсендәге кар иеме законсыз булуы ачыкланды. Башка урыннарында тикшерәләр, канун бузучылар җавапка тартылачак. Тиешле булмаган урынга кар ташучыларны 500 мең сумга кадәр штрафка тартырга мөмкиннәр. Хәзер Казанда карны вакытлыча саклау өчен рөхсәт ителгән 12 урын бар. Татарстанда шундый 75 мәйдан каралган. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.